Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатыба койбер темалар турында. Кыш үз урынын бирмей, җәяүлеләр карлы киртәләрне ничек җиңәләр? Чоллар көчле су басу нәтиҗәләрен бетерә, моның сәбәбе нидә? Йорчолда салкын тию авыручыларның саны артуы көтелә, иммунитетны ничек саклап калырга? Кыш үз урынын бирмей, Чаллы халкы урам баскычларында кар күп булуыннан зарлана. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, баскычларны чиста тартмыйлар. Шуңа күрә алар бик тайга һәм куркыныч. Җәяүлеләр карлы киртәләрне ничек җиңәләр? Айзилә Шаймөхәммәтова сюжетында. Бу Вахитов проспекты янындагы баскыч. Биредә көн сайын йөзләгән кеше йөри. Шәһәр халкы әйтүенчә, төшү өчен салкын тимер тоткычларга тотынырга туры килә. Югыйсә таеп китү, егылу һәм хәтта хастахана караватына эләгү ихтималы зур. Баскычлар калын кар катламы белән капланган һәм алар тауга охшап тора. Ребенок-то он смелый, он проехал, а я-то прошла за лесенкой, там немножко, ладно, хоть сделали вот эти как типа ступенек. Ну а так это очень рискованно и страшно. Если темно и не видно это все можно ожидать. Любая травмоопасность опасна. У меня проблемы с ногой, у меня ахилл оторванный, операция была. Мне очень сложно. Я увидела вот это сегодня, вообще я разочаровался. Должны, конечно, чистить это. Все равно же кто-то деньги, наверное, получает за это. Видел я разок, там бабушка упала. Ну как упала, она поскользнулась, так на колени упала, так-то не очень сильно вроде упала-то. Башкарма комитетта хәбәр итүләренчә, алар проблема турында белү генә түгел, инде кар яуы нәтиҗәләрен бетерергә дә өлгергәннәр. Мы всегда оперативно реагируем на обращение горожан. Очистка лестницы возле торгового центра проведена сегодня в обед. Башкарма комитетта билгеләп үтелгәнчә, бүген шәһәрне кардан чистартуда 128 берәмлек техника һәм 80-нән артык юл хезмәткәре эшли. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген чаллылар көчле су басу нәтиҗәләрен бетерә. Кичә кич Тынычлык проспектыннан 18-нче йортында турбат ишелә. Түбәндәге 3 катны су баса. Су һәр кайдан акты диләр биредә яшәүчеләр. Бу турыда толырак алдагы материалда. Йортта су басу 1 мартта кичке 5-тә булды дип хәбәр итә Нина Гарина. Күп катлы йортта Чаллылы 7-нче ел яши. Аның сүзләренчә, мондый хәл булган, тик халык әле бу кадәр су басуны күрмәгән. Я лежал на диване, смотрел телевизор, и вдруг такой сильный хлопок. Я дверь открываю, на меня все полилось. Я быстро позвонила в управляющую компанию. Нина Гарина раславынча, суны 46 минуттан соң гына япканнар. Шул вакыт эчендә ул хәтта ябык ишектән дә фатирга үтеп өлгерә. Выгоняли всю воду вот просто через дверь, все отправляли туда. У меня вся квартира залита. Су йортның 1-нче 3 катын шулай ук лифтны басып ала. Шуңа күрә йорттагы лифтлар сүндерелгән. Тиздән аларны эшләтеп җибәрергә тиешләр. Аларда йөрү куркынычсыз булачак дип хәбәр итә баш инженер. Ул шулай ук су басу нәтиҗәләрен бетерү һәм подъездагы косметик ремонт идарәче компания җилкәсенә төшәчәген хәбәр итте. Сейчас сначала пускай все просохнет, уже потом, соответственно, мы уже придем, обследуем дом, заново все посмотрим, составим смету и уже согласно этим документам уже будем выбирать как-то подрядчика, который будет производить этот ремонт. Күп катлы йортта су басу янгын турбасы өзелү сәбәпле килеп чыккан. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Атна ахырына Чаллыда салкын тиеп авыручыларның саны артуы көтелә. Автоколаның баш санитар табибы шундый кисәтү ясады. Моңа һава температурасы тибрәлешләре сәбәпче, иммунитетны ничек саклап калырга? Алдагы материалда сөйләрбез. Беренчеләрдән булып прививканы медиклар ясадылар. COVID-19 вакцинациясының мөһимлеге турында 7-нче шифаханәнең баш шәфкать туташы Надежда Сычева сөйләде. Ул вакцина барлыкка килгәч тә 2020 елның декабреннән 1-нче булып прививка ясаткан. Вакцинация прошла отлично, без каких-либо последствий. Вакцинировался я каждые 6 месяцев, как положено. Ну, соответственно, я уже не болела серьезно и не было осложнений. Вакцинироваться очень важно для профилактики инфекционных заболеваний, как и для себя самого, так и для окружения своего. Язга күчеш чорында яшлы авырулар саны арта. Аппарат киңәшмәсе вакытында баш санитар табиб бу атна ахырына авыручылар саны артуы фаразлануын хәбәр итте. Шуңа күрә табиблар чаллыларга сәламәтлекләрен алдан кайгыртырга киңәш итә. Стоит отметить, что основной группой риска, в частности по COVID-19, продолжают оставаться лица старше 65 лет. Особенно это касается людей с
какой-то хронической патологией, в частности, заболеваниями сердца, заболеваниями легких, сахарным диабетом и другими эндокринологическими заболеваниями. Табиблар көмәк иммунитет булганда гына, бу прививка ясатучыларның ким дигәндә 80% булуы дигән сүз ковид таралуны кисәтеп була дип искәртә. Бар тик шул очракта гына авыру, грипп яки ОРВИ кебек сезонлы чирләр рәтенә күчәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Пульста Яршолыда беренче ярдәм күрсәтү буенча бушлай дәресләр башланды. Бу медицина күлияте һәм Бердәм Россия партиясының җирле бүлекчеләре уртак проекты. Ул шауларны беренче ярдәм күрсәтү кагыйдәләренә өйрәтүгә юнәлдерелгән. Беренче дәрестә безнең төшерү төркеме дә катнашты. Клиническая смерть – это смерть, но это состояние можно еще вернуть к жизни. Студент укытучы предприятие директоры 58-нче мәктәпкә беренче ярдәм күрсәтергә өйрәнергә төрле һөнәр ияләре килде. Беренче дәреснең темасы клиник үлем. Мондый кичектергесез хәлдә зыян күрүченең аңы, сулышы булмый һәм ул тын алмый. Для того, чтобы определить правильно дыхание, во-первых, как я уже сказала, нужно запрокинуть голову. Это очень важный момент, чтобы язык в дыхательных путях не мешал. И дальше, наклоняясь к пострадавшему, мы и ухом, и щекой пытаемся определить дыхание, но и глазами мы тоже смотрим на грудную клетку. 20 минут теория, аннан соң практика. Алар үз күнекмәләрен фантомнарда эшләргә өйрәнәләр. Кешене коткарыр өчен нибары 5 минут вакыт бар. Клиник үлем нәкъ шул кадәр дәвам итә. Я не оказывала никогда первую помощь, и сейчас все равно я считаю, что это важно проработать. Это такая тренировка, которая, если вдруг понадобится, даст свой результат. Дәресләр пульста агарту проекты кысаларында уза. Идея создания этого проекта подсказала сама жизнь. Когда общаешься в кругу близких или с коллегами, очень часто слышишь истории о том, что тот или иной человек, житель нашего города, попадает в экстремальную ситуацию, где должен оказать первую помощь, но, к сожалению, либо подзабыл эти знания, либо вообще не умеет. Дәресләрдә укытучылар укучылар белән бергә иң еш очрый торган хәләтләрне өйрәнәчәкләр. Алар арасында кан китү, салкын тию, тешләү, җәрәхәтләр вакытында ярдәм күрсәтү. 58-нче мәктәптә барлыгы 6 дәрес үткәрү планлаштырыла. Шуларның берсе беренче ярдәм күрсәтү психологиясенә багышланачак. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ләйсән Габдрашитова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Аттестационный пункт «Надежность» – проверка качества материалов из сварки разрушающим и неразрушающим методами контроля, а также аттестация сварщиков и специалистов сварочного производства «Панакс». Телефон 70 76 20. Поликлиника современных технологий Medical Forte. Быстро, качественно, доступно. Собственная клинико-диагностическая лаборатория, полное рентгенодиагностическое отделение, современный лор-центр с возможностью проведения уникальных операций, центр пластической хирургии, профильные специалисты. Нам доверяет более 8 лет. Телефон в Набережных Челнах 20 27 14.